إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаләмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң-киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән. Сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләнең безгә бүләк итеп биргән шушы бөек көне Айдул Фитр, Рамазан гаетләре мубарак булсын. Изге Рамазан айларында тоткан уразаларыбызны, кичләрен сәгатьләр буе басып торган таравих намазларыбызны, зикр ва тәсбихларыбызны, ялварып сораган дугаларыбызны, тәүбә истигъфарларыбызны, биргән закат, садака, фитр садакаларын Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Баршаларыбызның да гынахларыбызны, кимчелек ва хаталарыбызны Раббым үз мәгъфираты белән гафу итсен. Рамазан гаетләре мубарак булсын. Азиз кардәшләрем, барыгызны да изге бәйрәм белән тәбрик итәм. Аллаһның рәхмәте шушы мәчетебез үзенең беренче Рамазанын үткәрде. Әлхәмдүлилләһ, 30 көн дәврендә Аллаһның йорты гөрләп, селкенеп, халык белән кайнап торды. Әлбәттә, көн сайын 700-800 кешене кабул итеп, аларга табын әзерләү, һәр берсенә тахаратханәләрне булдыру, аннарысын таравих намазларын иештыру. Әлбәттә, моның өчен Аллаһның рәхмәте, ярдәмчеләребез кирәк. Әлбәттә, моның өчен динебез өчен кайнап торган, динебезгә хезмәт итәм дигән ир-егетләребез кирәк. Гомумән, егетләребез закатлары белән мохтаҗларны сөендерсен өчен, шушындый мәчетләр, мәдрәсәләр төзелсен өчен, гөрләп эшләсен өчен безнең өммәтебезнең асыл ир-егетләре кирәктер. Һәм ул ир-егетләрнең миш башларында йоклап ятмыйча, миш башыннан төшеп, әлхәмдүлилләһ, маңгай тире белән хезмәт кылулары кирәктер. Сәүдә итүләре кирәктер. Безнең динебез ялкаулык дине түгел. Сөйкле пәйгамбәребез һәр көнне дуга кылган: "Я Раббым, сакла мине ялкаулыктан һәм гажизлектән" дигән. Гажизлек көчсезлек дигән сүз. Булдыксызлык дигән сүз. Татарда шундый әйтем бар: "Ни Аллага, ни бәндәгә" дигәннәр. Менә шушылай иттереп, ялкау булып, ник туганыңа үкенеп, синнән һичбер файда дөньяга бирмичә яшәү, менә бу гажизлек була. Пәйгамбәребез үзе шул дуганы кылды һәм безгә дә кылырга өйрәтте. Һәм Аллаһның китабын ачыгыз. Сөйкле пәйгамбәребезнең хәдисләрен ачыгыз. Коръәндә дә, хәдисләрдә дә хезмәт зурлана. Кешенең тырышлыгы зурлана. Кешенең кәсеп кылуы күтәрелә. Кешенең сәүдә халал булган, дөрес булган, ялгансыз
чиста сәүдә итүе зурлана. Карагыз, Җомга сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я айюхаллазина аману", эй иман китергән бәндәләр, "Иза нудия лис-салати мин яумил җумуа", Җомга көннең азанын ишетсәгез ди, Җомга намазына, "Фас'ау иля зикриллаһ", бөтен эшегезне ташлап, Аллаһны зикр итәргә барыгыз ди. "Вазарул бай'a", базарларыгызны, кибетләрегезне, басудагы игеннәрегезне, бөтен хезмәтләрегезне ташлагыз ди. Чөнки Аллаһны зикр итәргә барырга кирәк ди. "Заликум хайрул лакум ин кунтум та'ламун", ди. Һәм сезнең шушы бөтен дөнья эшләрегезне, дөнья базарлар сәүдәләрегезне калдырып, Җомга намазына килүегез сезнең өчен хәерлерәк ди. Әйе, һәрберебез гамәлен, кәсебен ташлап Җомгага килдек. Ләкин Җомга намаз укылгач, көне буе, төне буе мәчеттә ятыгыз дидеме? Юк. Юк, ярамый. Сау-сәламәт кешенең бер эшсез мәчеттә гыйбадәт кылып ятуы да гынах булырга мөмкин. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дәвамында нәрсә диде? "Фа-ида кудиятис-салах", әгәр дә намаз битте икән, намаз укылды икән Җомга намазы, "Фанташиру фил-ард", таралыгыз диде. Җыелып утырмагыз кичкә хәтлек, таралыгыз җир буйлап диде. Каян килдең? Басуданмы? Бар басуыңа. Базарданмы? Бар базарыңа. Заводны калдырып килдеңме? Бар заводка. Кабинетыңны калдырдыңмы? Бар кабинетыңа. Эшлә. "Вабтагу мин фадлиллаһ", таралыгыз җир буйлап, һәм Аллаһның сезгә булган нигъмәтләрен эзләгез ди. Эзләгез дигән сүз өегездә көтеп утырыгыз дигән сүз түгел. Эзләгез, ягъни хезмәт итегез. Тырышыгыз, казыгыз, шәшегез, ясагыз, сатыгыз, Аллаһның нигъмәтләрен эзләгез диде. Бу Җомга сүрәсе 10-нчы аят. Хәтта җәмәгать бер вакыт Гомар ибн Хаттаб, беләбез Гомарның кем икәнен, мәчеткә килеп керә. Намаз укыла, кемнәрдер кая тарала, ләкин бер төркем егетләр һаман мәчеттә утыра бирә. Икенче намазга килә, тагын халык намаз укый тарала, бу егетләр һаман утырып кала. Өченче намазга килә, халык намаз укый чыгып китә, булар һаман утыра. Шуннан соң Гомар ибн Хаттаб ил башлыгы буларак, халиф, килегез әле монда ди. Тегеләр киләләр. Сез кем ди? Кемсез ди? Бер кая эшкә бармыйсыз, хезмәт итмисез, гел монда ятасыз. Шуннан соң булар горурланып, "Нахну мутаваккилуна ала Аллаһ", ди. Без Аллаһка тапшыручылар ди. Без Аллаһка тәвәккәл кылучылар ди. Без Аллаһка тапшырдык ди. Безнең ризыгыбыз, семьяларыбыз, хатын балаларыбызны Аллаһ ашата. Без Аллаһка гына тапшырып утырабыз ди. Умар ибн Хаттаб нәрсә ди? Алтын да, көмеш тә яңгыр булып күктән яумый ди. Алтынын да, көмешен дә ничек алырга кирәк? Билеңне бөгеп, җирне казып алырга кирәк ди. Һәм билендәге комчысын чыгара да, кыйнап куып чыгара теге җегетләрне. Барыгыз, хезмәт итегез ди. Әлхәмдүлилләh. Мөселманның иртә белән торып эшкә чыгып китүе. Кайда гына эшләсә дә халал кәсеп, халал ризыкта булуы ул аның гыйбадәте. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мөселман тапкан байлыгын изге 4 изге юлга тотала диде. Аллаһ юлында. Мәчетләр, мәдрәсәләр тургыза, фақир мискиннәрне ашатуда, кылларны азат итүдә диде. Чөнки элек кыллар бар иде, аларны азат итү иң савапларның берсе. Һәм үзенең гаиләсенә диде. Шушы 4-нең дә иң изгесе үз гаиләсенә кайткан садака диде. Шуңа күрә җәмәгать, әлхәмдүлилләh, динебез хезмәт, кәсеп дине. Ризыкны дуга кылып, Аллаһ Тәгаләдән сорап кына утыру дөрес саналмый. Абу Хурайра радиллаһу анху тапшырган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер кешегә бер мәртәбә килеп хәер сорады. Икенче тапкыр килде. Шуннан соң карый, аягы сәламәт, кулы сәламәт,
гарип гурабә түгел, авыру түгел. Шуннан соң әйтте: "Әй фәлән", диде исеме белән. Хәер сорашу ир кешегә хәерле эш түгел ди. Хәерле эш түгел бу ди. Һәм нәрсә диде? Ихрис аля ма янфаука ди. Сиңа файда китергән нәрсәләргә омтыл ди. Стремись к тому, что принесет тебе пользу ди. Ягъни ирен, эшләргә ирен, укы, белем ал, тырыш ди, эзлә ди. Һәм Аллаһыдан ярдәм сора ди. Сиңа хәерле булган, синең гаиләңә файдалы булган нәрсәләргә омтыл ди. Аллаһыга тәвәккәл кыл ди. Һәм гаҗиз булма ди. Гаҗиз. Аның сүзгә сүз тәрҗемәсе дряхлость була. Бик олыгайган, картайган әби бабайларны инде калак тотып ташый алмаган гаҗиз дип әйткәннәр. Менә шуңа күрә шулар кебек булма дип, аны хезмәткә, аны кәсепкә чакырды. Бу хадис Имам Муслимдә килә. Шуңа күрә игенче, әлхәмдүлилләһ, игенен чәчә. Итекче итеген баса. Сәүдәгәр дөньядагы базарларны өйрәнә. Кайдан нәрсә эшләп була, нинди хәләл сәүдәләр алып була. Студент ул белем ала. Чөнки базарга чыкканчы, кәсеп мәйданына чыкканчы, ул әле яшь белем алып чыкса, анда аңа күпкә җиңелрәк һәм аның анда булуы нәтиҗәлерәк була. Һәм әгәр дә җәмәгать Аллаһыга иман китергән мөселман бөтен сәбәбен күреп, хезмәтен кылып, әгәр дә Аллаһ мөселманга үзенең ризык капкаларын ачса, бу аның үзенә генә түгел, аның хәләл хатыны һәм балаларына гына түгел, бу бөтен өммәт өчен, бөтен милләт өчен шатлык булып тора. Әйе, иман иясенең, намус иясенең байуы да, көчле булуы да бу бөтен милләт өчен шатлык булып тора. Һәм иман иясенең ризыгы арткан сайын аның зәкәте арта. Аның Аллаһ юлында хезмәте арта. Аның мохтаҗларга булган садакасы арта. Карагыз, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Ни'мал малу салих фи яди раджули салих диде. Карагыз, как прекрасно благое имущество в руках благого человека диде. Хәерле кешенең чиста кулындагы чиста малы никадәр матур диде. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез моның белән хәләл малның, хәләл мөмкинлекнең никадәр бәрәкәтле, күркәм дәрәҗәле икәнен күрсәтте. Нинди бәхет, әгәр дә Аллаһ бер бәндәсенә хәләл кәсеп биреп, бәрәкәтле мал биреп, ул шушы малын үзенең хәләл гаиләсенә тотса, Аллаһ юлында тотса, ниндидер кайгыга төшкән бер кешенең кайгысын җиңеләйтсә, бәләгә тарыган кешегә ярдәм кулы сузалса, әлхәмдүлилләһ, аның бу мөмкинлекләре аңа күпме әҗр савап җыярга мөмкинлек бирә. Шуңа күрә арабыздан кемгәдер Аллаһы Тәгалә шушы кәсеп, сәүдә, мал, мөлкәт капкаларын ачкан икән. Һәм аның каршына Аллаһ юлында бирергә мөхтаҗын, фәкыйрен, башкасын китереп чыгарган икән. Ул аңа шушы малын сузганда Пәйгамбәребезнең хадисен онытмасын. Ядул улья хайрун мин яди суфля диде. Өстәге кул астагы кулдан яхшырак диде. Өстәге кул нинди кул? Бирүче кул, астагысы сораучы. Шуңа күрә балаларыбызны тәрбияләгәндә дә аларны тәрбияләргә кирәк. Улым, бирүче сораучыдан хәерлерәк дип. Кызым, өстәге кул астагысыннан хәерлерәк. Шуңа күрә белем алыгыз, надан булмагыз, тырыш булыгыз, ялкауланмагыз дип без аларны аларга түгел, бирергә, өйрәтергә тиешбез. Әмма булар барысы да җәмәгать, без сөйләшәбез кошның бер канатын гына. Ләкин лашын әгәр дә җирдән күтәрелеп күкләргә менсен дисәк,
аңа ике канат кирәк. Бер канат белән генә кошны күтәреп булмый. Милләтне, өммәтне үстерик, күтәрик дисәк, безгә ике канат кирәк. Һәм ул ике канатны да ныгытырга кирәк. Дөньяны дер селкетеп тартучы егетләребез, милләт эшләренең башында торган җитәкчеләребез, түрәләребезне, алар җир буйлап йөргәндә иман ияләренең ихлас дугалары озатып йөрергә тиеш. Ул ир егетләребез, өммәтебезне, милләтебезне алга алып баручылар, аларның өстендә кояш кебек ихлас бәндәләрнең дугалары барырга тиеш. Һәм менә шушы дугалар аларны саклап йөртергә тиеш. Ничек итеп ил границаларында Искәндәрләр, панцирлар, система ПВО дошманнарның һөҗүменнән илне саклап торган кебек, шундый ир егетләребезнең, җитәкчеләребезнең баш өстендә әбиләрнең, бабайларның, гарип гурабәләрнең, алар ярдәм кулы сузган зәгыйфләрнең күз яшьләре белән кылган ихлас дугалары система ПВО кебек аларны саклап йөртергә тиеш. Әйе, җәмәгать, өммәт менә шул вакытта бердәм була. Өммәтнең шул вакытта бәрәкәте була. Һәм бер якны үстереп, әгәр дә без минбәрләргә менеп, егетләребез, эшләгез, тырышыгыз, акчаныгыз күбрәк булсын, күбрәк мәчетләр салыгыз, мохтаҗларга күбрәк ярдәм итегез, закатны күбрәк бирегез дип без аларга гына вагаз сөйләсәк, калганнар, әйе, ишеттегезме дип торсалар, ул дөрес түгел. Футболны бер воротага гына уйнарга ярамый, бер капкага гына. Гаделлек булырга тиеш. Шуңа күрә бу яктан кәсеп, тырышлык, сәүдәне үстерсәк, икенче яктан җәмәгать, өммәтебез зәгыйф калса, шуларга дуга кылучылар булмаса, безнең өммәтебезнең, милләтебезнең алга барасы юк. Шуңа күрә элек-электән күп кенә хәзрәтләрдән ишетергә туры килә бер хәдис. Ул хәдиснең мәгънәсе шундый: яшәгән бер туган, ике брат. Шул ике братның берсе гел мәчеттә дуга кыла икән, гел гыйбадәттә икән, икенчесе янәсе гел кәсептә, гел сәүдәдә икән. Тегесе күп дуга кылгач, аның гаиләсендә, үзенең дә гаиләсен карый икән. Һәм пәйгамбәребезгә килеп, менә минем братым гел хезмәттә инде, мин гел дугада дип әйткәч, пәйгамбәр аңа гыйбадәттә синең братың, син түгел дип әйткән дигән шундый хәдисне сөйлиләр. Аның мәгънәсе дөрестер. Чөнки кәсеп, сәүдә, хезмәт кирәк. Без моның турында хәдисләр китердек, аятлар китердек. Ләкин бу хәдис, галимнәр әйтәләр, бу мавдух. Ягъни ялган уйлап чыгарылган хәдис. Шушы хәдисне тикшерә торгач, Аллаһның рәхмәте икенче бер хәдис килеп чыкты. Ансы сахих, һич шиксез дөрес хәдис. Әнәс ибн Малик риваят кыла, пәйгамбәребез вакытында бер туган, абыйлы, энеле булалар, ике ир кеше. Алар бер туганнар. Аларның берсе һәр вакыт пәйгамбәребез янында булган. Дәресләр, ниндидер хәерле, файдалы эшләр булган. Гел пәйгамбәребез янында, гел Коръан укыды. Икенчесе гел кәсептә булган. Кәсеп иткән, сәүдә иткән, акча эшләгән. Көннәрдән бер көнне шушы күп кәсеп кылучы пәйгамбәребезгә килеп бераз братына зарланган. Я Расулаллах, менә мин гел эштә, гел сәүдәдә, гел тартам, минем брат инде гел, я Расулаллах, синең кырында, гел гыйлем алуда, әзрәк кенә аңа әйт инде. Күбрәк тырышсын әле, чыксын мәчеттән дигән. Шуннан соң пәйгамбәребез бик хикмәтле сүз әйткән. Аллаһ дигән сиңа, синең эшеңне алып бара, сиңа ризык һәм бәрәкәт бирә. Бәлки шушы братыңның, энеңнең изге дугалары беләндер дигән. Менә бу хәдистә без кошның икенче канатын күрәбез. Әйе, җәмәгать, кемдер әгәр дә дөньяның дилбегәсен тартса, Аллаһ аңа шуны биргән, аңа көч биргән, сәләт биргән, бөтен кеше сәүдәгәр була алмый. Бөтен кеше галим була алмый, бөтен кеше остаз була алмый. Һәр кемгә Аллаһ үз ризыгын, үз предназначениесын, үз сәләтен биргән. Шуңа күрә күрәсең, ике братның Аллаһы Тәгалә юлын икене биргән.
Гыйлем алу да зур нәрсә. Ләкин карагыз, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, бәлки синең каядыр эшләрең барып чыга. Аллаһ сиңа бәрәкәт бирә, менә шушы туганыңның изге дугасы беләндер дигән. Менә җәмәгать милләтебездә дә безгә шушы нәрсәне аңларга кирәк. Әгәр дә өммәтебезне тартучы, милләтебезгә хезмәт итүче кардәшләребез үз хезмәтләрен алып бара икән, кайда безнең төннәр буе башларын сәҗдәләргә салып, елап-елап дуга кылучы кардәшләребез? Кайда безнең һәр даим куллары сузылган изге дуга кылучы, ялварып сораучы кардәшләребез? Аллаһыдан ялварып өммәтебез, халкыбыз, киләчәгебез өчен кая безнең дуга кылучылар? Һәм менә шушы безне берләштерә. Шушы безне өммәтне көчле итә. Бүген мөхтәрәм җәмәгать, өммәтебезгә, милләтебезгә изге дуга, ихлас күз яшы кирәк. Бүтән илгә, бүтән җиребезгә кирәк. Карагыз, без бүген рәхәтләнеп, кем инде иртәрәк килде, җылы идәннәрдә, йомшак келәмнәрдә без бүген гаит үткәрәбез. Әмма бүген күпме безнең үзебезнең татар егетләребез читләрдә, салкын окопларда, ачлы-туклы, салкында рәхәтләнеп уразаларын да безнең кебек тота алмыйлар. Анда да 5 намаз укучы егетләребез китте. Шулай бит. Кем аларга дуга кыла? Кем аларның хәлен аңлый? Кем аларга Аллаһының ярдәмен сорап ялвара? Җәмәгать, сөйкле пәйгамбәребез күп сугышларда үзе катнашты. Кай сугышларда ул гаскәр җибәрсә, төне буе йокламый иде. Башын сәҗдәгә салып, елап, кулларын күтәреп, исемнәрен әйтә полевой командирлар өчен. Я Аллаһ, менә моңа ярдәм ит, моңа ярдәм ит. Чөнки ул үзе флангларны тезә иде. Бүтән сугышны үзе алып бара иде. Һәрберсенә ялварып дуга кыла иде. Һәм сахабалар чорына кайтсак та, бүтән сахаба сәүдәгәр булмады. Бүтән сахаба бай булмады. Беләбез, күп бар булды сахабалар, аларның ашарларында да юк иде. Мәсәлән, Абу Дарда, ул фақир булды, ул бай булмады. Зур сәүдәгәр, зур полководец та булмады. Ләкин Абу Дарда көн-төн дугада иде. Абу Дарданың хатыны нәрсә ди? Кай вакыт төнлә белән дуга кылганда мин ишетә идем ди. 70 кардәшенең исемен, отчествосын әйтеп, ул аларга дуга кыла иде. Кайбер риваятләрдә 300 дип килә. Карагыз, ул бит һәрберсенең кардәшенең хәлен белеп, исән булсаңа исәнлек сорап, каядыр кемдер җихад юлында аңа шунда ярдәм сорап, кемдер сәүдә юлында аңа дуга кылып, Абу Дарданың дугасы белән өммәтнең күп эшләре барды микән? Аллаһ күпме бәрәкәт бирде микән? Менә бу да безгә кирәк, җәмәгать. Шуңа күрә мин бигрәк тә өлкән буынга, кемнең иртән торып эшкә чабасы юк, кемнең дөнья куасы юк, бабайларыбызга мөрәҗәгать итәм, әбиләребезгә мөрәҗәгать итәм. Тәһаҗҗүдтәге дугаларыгызны арттырыгыз. Үзегезнең Аллаһыга булган ялваруларыгызны күбәйтегез. Сезнең дуга кирәк бүген илебезгә, җиребезгә. Сезнең дуга кирәк яшьләребезгә. Үзегез өчен генә түгел, балаларыгыз өчен генә түгел, өммәт өчен дуга кылыгыз. Һәрберебез белә, без киләбез кемнәрдер төзегән мәчетләргә. Без киләбез кемнәрдер төзегән мәдрәсәләргә. Җәмәгать, аларга безнең изге дугаларыбыз кирәк. Аллаһтан башка илаһ юк. Кем сүз сөйләсә, Аллаһ аны ишетә. Кем дәшми калса, Аллаһ аның күңел серләрен белә. Кем яши, Аллаһта аның ризыгы. Кем үлә, Аллаһка аның кайтуы. Кем Аллаһыны чакыра, Аллаһ аңа җавап бирә. Әгәр Аллаһ бер нәрсәнең булуын теләсә, ул аңа бул дип әйтә, һәм ул була. Элгәре заманнарда Андалусия дигән җир булган. Хәзерге инде ул Испания диләр, Кордовалар. Менә шунда ике патшалык арасында проблема, конфликтлар булганда, бер мөселман анасы бердән-бер улын югалта. Юк, улы кайтмый. Кайдыр китә һәм кайтмый. Бер көн итен, 2 көн, бер атна үтә, нишләргә белми. Ананың баласы юк. Шуннан соң шул тирәдә яшәгән бер галим була. Һәр вакыт гыйбадәттә, гыйлем бирүдә, Аллаһны зикр итүдә. Ул шушы галим янына килә. Һәм елап-елап үзенең кайгысын сөйләй. Әй остаз ди,
Менә бер балам бар иде ди. Шул балам югалды ди. Көнем төнем битте ди. Ни йоклый алмыйм, ни ашый алмыйм ди. Шушы балам өчен кайгырып үләм инде ди. Шуннан соң остаз моны тыңлап тора да, сабыр бул ана ди. Дуга кыл. Бар кайтып китәйин ди. Кайт өеңә, дуга кыл ди. Мин дә кылырмын ди. Шуннан соң шәкертләре карап торалар, бу ана кайтып киткәндә үк остазның иреннәре селкенә башлады ди. Ул Аллаһны зикр итә башлады ди. Ул нәрсәдер сорый башлады ди. Дуга кыла башлады ди. Бер көн үтә, 2 көн, бер атна ни күрсәләр, теге ана бер егет белә килә. Үзеннән дә зур бер егет, ана шатлана. Шуннан соң бу галим янына килеп, шатлыгыннан елап, мин сөйли алмыйм, үзе сөйләсен нәрсә булганны ди. Малае табылган. Шуннан соң бу егет әйтә, эй остаз ди, мин күрше патшага ди әсирлеккә эләктем, пленга эләктем ди. Һәм мине җибәрделәр карьерга, таш кисәргә, таш ташырга, эшләтергә ди, пленныйларны. Качмасын өчен аягыма кандалылар белән, шылбырлар белән бәйләп куйдылар. Мин шул кандалыны сүрәп, көн сайын таш ташыдым ди. Көннәрдән бер көнне ди, гадәттәгечә ташны алып барганда, минем аяктагы кандалы üzülеп, җиргә төште ди. Сакчылар күреп, начальствоны чакырдылар ди. Мине тотындылар сүгергә ди. Мин әйттем, валлаһи, мин тимәдем, ул üzülде дип әйттем ди. Шуннан соң мине алып бардылар тимерчегә ди, кузнец. Хәзер кандалыны кире беркетеп, кадаклап куйырга кирәк, заклепкалар белән. Әйбәтләп, 2 яктан беркетеп, кандалыны куйды ди. Аяк ура бастым да, атлап киткән идем, кандалы килде дә төште ди. Килде дә төште ди. Шуннан тимерче карый ди, бөтенесе карый ди, яңа гына беркеткән иде. Мин түгел дип әйттем ди. Шуннан бер олырак яшьтәге бер җитәкче килде дә, синең бала өйдә берәр кешең калдымы дип сорады ди. Мин әйттем ди, мин әниемнең бердән бер улы, әни янында бик каты кайгыра дип әйттем ди. Шуннан соң ул әйтте ди, бу егетне чыкындырыгыз һәм җибәрегез. Аның баш очында мустәҗәб дуга тора дип әйтте ди. Мустәҗәб дуга дигән сүз һич шиксез кабул була торган дуга. Шуңа күрә җәмәгать бик күп бәла вакытларында, бик күп авырлыкларда изге дуга bütün нәрсәне хәл итә. Шуңа күрә элек хәтта ил башлыклары, халифәләр кайсы авылда, кайсы җирдә кемнең дугасы кабул була, шуны белгәннәр. Һәм әгәр дә илдә проблема булса, җирдә проблема, яңгыр булмаса, башкасы, яки үзләре шуларга барганнар, яки барыгыз утыртып ап килегез әле дип халык янына шуларны чакырганнар. Мугавия халиф булганда яңгыр юк, яңгыр юк. Шуннан соң Мугавия нәрсә ди? Язид ибн al-Aswadны алып килегез әле ди. Алып килегез әле ди. Шуннан соң bütün халыкны истисқага алып чыгалар. Мугавия ил башлыгы чыга, ул вакыт президент кебек халиф. Һәм әйтә, я Аллаһ ди, изге бәндәңнең дугасы белән ди, безгә яңгыр бир ди. Һәм Язидкә әйтә, Язид күтәр кулыңны ди. Карагыз, ил башлыгы bütün халыкны җыйган, монда утыра Язид ибн al-Aswad, Аллаһның бер хәерле бәндәсе. Шуннан соң әйтә, Язид ди, күтәр кулыңны ди. Күтәр ди. Ягъни башла дугаңны ди. Шуннан соң Язид ибн al-Aswad кулын күтәреп дуга кыла. Бер болытсыз күктә болытлар пайда булып, Аллаһы Тәгалә ул җиргә шифалы яңгырларын яудыра. Шуңа күрә җәмәгать, бер яктан ир егетләребез тырыш булсыннар. Дилбегәне тартсыннар, Аллаһ аларга ярдәм бирсен, ә икенче як көне-төне аларга изге дугада булсын. Менә шул вакытта гына, канатлар тигез булганда гына безнең өммәтебез дә яшәячәк. Безнең милләтебез дә яшәячәк. Һәм менә бүген минем шигем дә юк җәмәгать. Безнең шушындый Казанда матур мәчетләрдә булуыбыз, мәчетләребезнең бергәләп республика җитәкчелеге белән бергә ачуларыбыз, бүген дә алар бөтенесе гаиттә, башка мәчеттә. Менә шушылай мөселманнарга мөмкинлекләр булдыру. Җәмәгать, шикләнә күрмәгез. Безнең бабаларыбызның дугасы бу. Бу Шихабетдин Мәрҗаниләрнең дугасы, Риза Фахретдиннарның,
Галимҗан Барудиларның догасы бу. Чөнки алар нинди авыр вакытларда, фитнәле вакытларда динебезне саклаганнар һәм алар минемчә безнең өчен бик күп дуга кылганнардыр. Шуңа күрә аларга да Аллаһның рәхмәтләре яусын. Дорогие братья, искренне поздравляю всех с этим великим праздником Айд-уль-Фитр. Пусть Аллах примет все наши благодеяния, пусть Аллах примет все наши посты, пусть Аллах простит нам все наши и пренебрежения в чем-то, и все наши прегрешения. И пусть вот этот месяц Рамадан будет великой школой для нас, которая учит не просто оставлять нам еду и питье, которая учила нас и, надеюсь, научила нас оставлять все дурные слова, все дурные дела, ибо основная суть Рамадана, поста, это не просто воздержаться от хлеба и воды. Пост учил нас и учит нас, чтобы мы оставляли все греховное. Альхамдулилля, целый месяц у нас мечеть просто кипела от народа. Каждый день мы здесь принимали 700-800 человек только на ифтар. Мечеть была полная, альхамдулилля, во время таравихов. Аллах Тааля дал нам лучшего из хафизов. Пусть Аллах хранит Аямуддина, нашего брата. Скажите амин. Пусть Аллах хранит его отца, альхамдулилля, его семью. И пусть Аллах даст нам всем вот таких хафизов, чтобы они во всех мечетях проводили, альхамдулилля, наши намазы. И пусть Аллах будет доволен всеми братьями и сестрами, которые помогли нам, альхамдулилля, организовать ифтары. Потому что накрывать на стол на 800 человек, джамагат, на это нужны деньги. Пусть Аллах примет все их садака. Пусть Аллах будет доволен нашими волонтерами. Более 20 человек каждый день они работали здесь. Альхамдулилля, братья, сестры там. Пусть Аллах будет доволен ими. Пусть Аллах будет доволен нашими поварами, нашими опайками, которые убирались за нами, дорогие братья. Когда 800 человек приходят, иногда даже бутылки с собой мы не убираем. Поэтому в туалетах, в тахаратных, в столовой, они везде убирались. Пусть Аллах будет доволен ими. Альхамдулилля, Аллахның рахматы яусын зифара буебызга. Исәнлек бирсен, чөнки менә күп эштә, вот Ирек хәзрәт күреп тора, без күбрәк монда, без намазда, әмма күп эшләрне алар алып бардылар. Эдуардка рахмәт безнең. Альхамдулилля, Эдуард красавчик каясың. Аллахның рахматы яусын барыгызга да. Һәм вот это мероприятие, Рамадан, это был испытанием для нашей мечети. Испытанием и для нас, руководителей, и для махалли, испытание для системы вентиляции, системы канализации. Вот все проходило испытание. Иншаллах, после еще месяца мы соберемся, будем что-то исправлять, потому что на самом деле для мечети это был первый Рамадан, альхамдулилля, баракатный. Пусть Аллах Тааля все примет. И вот, альхамдулилля, 1000 человек примерно, если взять, на джумга чуть больше, вот наша цель, дорогие братья, мы должны создать семью. Это наша махалля, 1000 человек. Вот если мы соберем эту семью, которая будет любить эту мечеть, которая будет ходить в эту мечеть, которая будет переживать за эту мечеть, которая будет переживать, когда кто-нибудь из братьев оставляет машину на дороге и закроет всем, которые будут переживать, когда машина на газоне будет стоять, которые будут переживать, что там где-то мусор валяется. Вот наша цель, мы должны собрать эту семью из 1000 человек. Когда, если мы это соберем, дорогие братья, мы сможем сделать большие дела. Потому что это только начало. Это только начало. Наша цель, вот только за это лето мы должны построить вот с этой стороны, возле леса, на нашей территории, мы будем строить Майдхана. Это будет центр провода усопших. Чтобы из всего города, когда у них покидают этот бренный мир, их близкие, родители, чтобы они не думали. Они просто позвонили нам. И чтобы мы забирали их тела здесь, как 5-звездочный отель он должен быть. Потому что если у нас мечеть 5 звезд, то 3 звезды или уровень общежития не пойдет. Мы будем красивый, удобный, строить с системой вентиляции. Все там будет красиво, Аллах бирса. Удобно будет. Оттуда будем провожать людей. Поэтому, иншаллах, скоро, вот если разберемся с проектами, мы даже объявим сбор. И, дорогие братья, кто хочет участвовать, подходите. Подходите. Да, может быть, это не такое большое будет строительство, как эта мечеть.
2500 квадратов. Это будет 300 квадратов всего, но это будет хорошее, удобное здание, чтобы горожане, когда им очень тяжело, вот, чтобы они хоть как-то обрадовались этому зданию, что вот оттуда, с этих красивых мечетей, красивого места, они смогли проводить своих близких. Шуанкур Аллах берса джиназаханет зибес. И на самом деле, если мы соберем эту семью, для нас содержать эту мечеть, содержать какие-то проекты, это будет проще простого. Потому что сегодня во многих мечетях, к сожалению, иногда имамы сидят и говорят, мне за газ невозможно платить. Имея такую умму, джамагат, имея такие возможности, такой потенциал, мы не то что мечети содержать, мы уже давно за рамки, за забор мечети должны выйти и прийти к городу и сказать, что нам сделать? Скажите, мы мусульмане, мы готовы служить не только мечети, мы готовы служить этому городу, этим людям. И не только мечеть должна радоваться нам, а весь город, все люди должны радоваться, что у нас есть такие люди. Поэтому Аллах берса, в это лето будем строить Маидхана, потом еще у нас другие цели есть. Кімнің қатнашасы келе, қатнашсын. И Ирик Хазрат, он уже объявил, к сожалению, сегодня ночью мы получили, на самом деле, тревожную весть, субханаллах, 39 лет. Да, вот он с женой в вечерних намазах, наш брат Искандар, он приходил сюда. Я ему еще все время спрашивал. Вот приятно, наверное, когда вы сами чертили вот это все расчеты делали, их, потому что их команды, вот проектанты, они здесь, многие сейчас сегодня братья, они постоянно здесь, потому что им эта мечеть, наверное, даже ближе, потому что они сколько лет здесь были. Я помню, когда Гарафи Бабайлар, еще первые совещания были этого строительства, Искандар, брат, он уже там сидел. С первых совещаний, но на то воля Аллаха. На то воля Аллаха. И вот это как раз тот момент, когда задумываешься, дорогие братья, задумайтесь. Вот любимая твоя жена, она может лечь спать вечером, а утром проснуться вдовой. Твои любимые дети, вот они твои, ты их любишь, ты никого не отдашь в обиду, ты будешь их обеспечивать, ты будешь работать, но эти твои любимые кызымка, улымка, они могут лечь спать, а утром проснуться сиротами. Вот поэтому ислам призывает нас всегда служить вдовам и сиротам. Пусть Аллах примет все благодеяния нашего брата Искандера. Аминь. Пусть Аллах простит все его грехи после Рамадана. Вот все, вот праздник, и Аллах забрал его. Вот. Поэтому будем надеяться, что для него это благое возвращение, и пусть Аллах одарит его. Альхамдулилля. Сколько мечетей они проектировали, да? Поэтому пусть Аллах построит ему дом в раю. И какие у него есть друзья здесь, какая помощь нужна будет его семье, его детям, мы всегда рядом. Это не минутная акция, да, мы всегда готовы будем постоянно помогать. Иншаллах, будем помогать. Аллах баракат бирсин.